Бу Казанның 7-нче сырхауканасы. ОРВИ билгеләре белән килгәннәрдән шундый зур чират җыелган. Гөлсинә Рәхмәтуллинаның температурасы булмаса да, йөткерә, башы авырта. 3 көн өйдә булдым. Аннары инде менә килергә булдым больницага. Җиткерү бар. Күренеп кайтырга кирәк. Дальше больше теге азып китмәсен дип инде. Исәнмесез? Нинди симптомлар бар сезнең? Кашель, температура. Мондый авыру билгеләре белән мөрәҗәгать итүчеләр саны узган атнада 3 тапкырга диярлек арткан. Моны белгечләр эпидемия сезонының иң кызган чагы дип аңлата. Температура 38-39. Температура 38-39 градус тирәсендә. Үземне начар хис итәм, башта әйләнә. Ноябрьдә коронавирус белән авырган идем. Дәваланып беткәч кабат ширләп киттем. Күрәсең, организм ныгырга өлгермәгән. В течение недели наблюдался кашель, потом поднялась температура. Соңгы 2 атнада мөрәҗәгать итүчеләр табибка артты. Тамаклары авырта, температуралары югары. Пациентларга без экспресс-тест ясыйбыз. Яңа коронавируска. Быел гриппның кеше сәламәтлегенә аеруча зыян сала торган төре килде ди эпидемиологлар. Бу H1N1 вирусы, гади итеп әйткәндә, дуңгыз гриппы. Мондый диагноз куелган кешеләрне хәзер республиканың йогышлы авырулар клиникасында дәвалыйлар. Бу балалар бүлеге. Родители во вторник все заболели, а мы вот в пятницу заболели. 2 яшьлек Александрның һәм әнисенең температурасы 39-га күтәрелгән. Берни белән дә төшерә алмаганнар. Монда грипп диагнозы куялар. Без икебез бергә авырый башладык, температура поднялась, минем баш авыртты, голос сел, нос заложен был. Сама-то как-то переживаю, но за ребенка очень страшно, потому что он не ест, не пьет. Республикада атнага 20 меңләп кешегә ОРВИ диагнозы куела. Тәүлегенә шуның 100 очрагы грипп буларак теркәлә. Бу саннар әле артачак ди белгечләр. Быелгы эпидемия сезонының төп үзенчәлеге төрле вирусларның бер юлы таралуында ди Роспотребнадзор белгечләре. Грипп, ОРВИ, ковид өстәвенә барысының да билгеләре дә охшаш. Хәзер дуңгыз гриппы иң еш теркәлә торган авырулардан санала. Ул гадәттә балалар, 60 яшьтән өлкәнрәкләр һәм хроник авырулары булганнарда ачыклана. Аның билгеләре аерылып тора. Гриппның бар үзенчәлекле билгеләр, бик каты бу интоксикация билгеләре, бик югары температура күтәрелә. Әйттем инде, баш авырта башлый, күзләр авырта башлый. Менә бу билгеләр күбрәк гриппка охшаш, башка ОРВИ булганда бу интоксикация билгеләре шундый көчле булмый инде. Хәзерге эпидемия сезонында таралган авыруларның билгеләре охшаш булса да, дәвалау усуллары төрле. Шуңа күрә иң элек табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шулай ук белгечләр битлек кияргә, социаль дистанция саклап, кеше күп булган урыннарга йөрмәскә киңәш итә. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.